Театр гастрольдәме? Бар кайт. Yok kaydım. Нишләп? Min yukarı elki avlundan İslami ablam artist olarak yalanlar. Россияның от казанган Татарстанның халык артисты Исламия Мәхмүтованың искә алу кичәсе. Сәхнәдә Резеда Сәләхова. Ул Исламия Мәхмүтованың яшьлеген уйный. Театрга эшкә урнашырга килүе, сәхнәдә ясаган беренче адымнары, ире Хәлил белән танышуы, Исламия апаның тормышын спектакль аша тамашачыга сөйләделәр. Оның энергетикасы гаҗәеп иде. Ниндидер киңәше булса, наным шунда яраткан сүзе бар иде аның, наным, менә бу җирдә, менә бу өлештә, менә булай әйтмәссеңме, алай яхшырак булмас микән дип кенә әйтер иде. Шәйник белән көн сайын килә, кешеләр килә, күңелләрем ачыла. Исламия Мәхмүтова артист кына түгел, режиссер булып та танылган шәхес. Кичәдә ул язган һәм сәхнәләштерелгән Мәхәббәт чишмәсе спектакленнән үзекне уйнадылар. Татарстанның халык артисты Ләлә Миңнуллина Гайния ролен башкарды. Иңендә Исламия апа бәйләгән аппак шәл. Нәрсәләр генә бәйләмидер ул. Безне дә өйрәтте ул бәйләргә, эшкә өйрәтте ул безне. Шундый оптимист иде ул Исламия апа. Мин аның бер качан да кайгырып, ничек итәргә инде, нишләргә инде дип йөргәнен бер дә хәтерләмим. Менә һәр вакыт оптимист, һәр төрле вакыйгадан чыгадыр ул менә. Зөфәр Харисов белән Исламия Мәхмүтова 34 ел дус булганнар. Күчмә театр вакытында төрле труппаларда эшлиләр. Әмма 1989 елда тормыш аларны Цинчурин театрында очраштыра. Сәхнә артында теге кычкырсак та, сәхнәгә чыккач, аның ниндидер бер матур сыйфатын, яшь-яшен, я күзен шулай нитеп, менә шулай хисләрне сынайтып бирергә тырыштым. Исламия апаның миңа биреп калган бер әткәре шул. Исламия Мәхмүтова кечкенәдән артист булам дип йөргән. Мәктәпне бетергәч Казанга күчмә театрга килә. Үҗәт һәм тәвәккәл була ул. Шунда ук эшкә алалар. Артистлыкка укымаса да артистларны уздырып уйный. 55 елдан артык иҗат дәверендә йөзләгән образга керә. Башмагымда Җиһан, Ефәк баулы былбыл кошта Рәшидә, ике хуҗаның хезмәтчесендә Беатрича булып халык мәхәббәтен яулый. Кызлары Лилия белән Лейсан Мәхмүтова кичәдә әткәй-әнкәй җырын башкардылар. Алар кечкенәдән сәхнәдә. Миңа андый бәхет тәтеде, минем апама тәтемәде, чөнки ул аны эс күргән иде кечкенә чакта. Ул инде менә бу театр барлыкка килгәч кенә, алар стационарда эшли башлагач кына, әни күбрәк өйдә була башлады. Ә мин алар белән гастрольләрдә чыгып йөри идем. Театрның әнисе дип йөртәләр иде. Чөнки ул һәрбер килгән яшь артистларга, эшчеләргә әниләрчә карый иде, үзенең киңәшләрен биреп, аларны ил башларының сыйпап дигәндәй әйтәләр бит инде, әниләрне алмаштырып булмый, менә аны алыштырыр кеше юк ул. Бу Исламия апаның яратып кигән мәңге онытылмаслык күлмәкләре. Үзе дә грим бүлмәсеннән килеп чыгар төсле. Кичәләрдә җырлаган җырлары һаман да күңелдә тора. Biz аны бик җылы хисләр белән искә алабыз. Соңгы юлга Исламия Мәхмүтованы 2019 елның 3 декабрендә озаттылар. Халык күңелендә ул бигрәк тә Илдар Юзиевның «Кыр козлары артыннан» спектаклендәге Ясминә образы белән кирип калды. Ләна Бәхтиева, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.